Qadrli dostlar, үзенең мәшәкатьләре, шатлык сөйнешләре белән 2015 елда соңгы сәгатьләрен барлый. Бу ел безнең татар тарихында зур мотор эзләр калдырачак. Ә инде киләсе елга ул өметләр, ышанычлар, бәхетләр алып килер дигән теләктә калабыз. Һәм мин барлык безнең дөнья студиясын караучы хөрмәтле милләттәшләребезне яңа ел белән котлыйсым килә. Елыбыз сәламәтлек алып килсен, иминлек елы булсын, тынычлык елы булсын. Барыбыз да бергәләп, аралашып яшәргә язсын. Без бергә булганда гына көчле. Ә инде хәзер минем сүзне үзебезнең хезмәттәшләребезгә, бөтен дөнья татар конгрессында эшләүче коллегаларына бирәсем килә. Хөрмәтле ак калфаклылар, кадерле халкым минем, сезне ак калфаклылар исеменнән ихластан шушы якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Без үз юнәлешебезне алганбыз икән, гомумән ак калфаклыларга әйтәсем килә, шул юнәлеш буенча без барырга тиешбез. Әгәр дә бу юнәлешебезнең төп сюжеты безнең үзебезнең телебезне саклау, аны югалтмау, аны дәвамлы үстерү икән, инде безнең ярдәмче сюжет сызыкларыбыз үзебездә булган әхлакый кануннарны, тәрбияне сакларга һәм киләчәк буынга дәвамлы итеп тапшырырга. Бер кашанда үзебезне үзебез югалтмаска һәм вакытлар үзгәргән саен безнең милли булуыбыз, татарлыгыбыз сакланып калсын иде. Һәм дә үзебезнең шушы шатлыклы яңа ел тапшыруларын Наил Касыймовның фикерләре белән, ул язган шигырь юллары белән үземнең ярдәмчем Зөлфия Шамсуарова дәвам итәр. Кая ашыгасың, дөнья куып, тукталып бер башын күтәрче. Кара әнә, иең түбәсендә, ничек гөрли аппак күгәрчен. Дөнья куып, дөнья күрми калма, йөгереп узма гомер арасын. Вакыт табып, чык син табигатькә, һәркем тарта тормыш арбасын. Сыклана бел, күзәт табигатьне, ул бит мохтаҗ безнең күрүгә. Битараф һәм игътибарсыз булу алып бара аны үлемгә. Вакыт тап син тагы моңлы җырга, шигырь укырга да вакыт тап. Эшне аны ат ташый дустым, син бит кеше, укы бер китап. Яшәү яме гүзәл табигатьтә, табигатьсез кала күрмик без. Рухи ачлык дип ачына заман, вакытыннан алда үлмик без. Дөнья куып, аны кем тоталган? Бу тормышка дөрес иярсин. Кара әнә, иең түбәсендә, ничек гөрли аппак күгәрчен. Рәхмәт, чынлап та шушы фикердә, шушы теләкләрендә кабат сезгә җиткерәбез. Һәм инде 2016 елны кадерле ак калфаклылар, әйдәгез, шундый ел итеп кабул итик. Мәсәлән, үзебезнең киемнәребезне, татар милли киемнәребезнең кире үзебезгә кайтару елы итеп. Бергә булыйк, күңел һәм күтәренкелеге тыныч булып, шат һәм көр күңелле булып яшик. Кадри апа, минем менә сезгә яңа ел бүләгем бар. Бу бүләк гади генә бүләк түгел, бу милли көндәлек. Бу көндәлектә татар зыялыларының, татар язучыларының гыйбарәләре, хәдисләре язылган. Минемчә, бу сезгә бик кирәкле әйбер. Сез безнең язырга яратасыз. Алдагы елда да сезгә фикерләр сезнең баитып торсын. Бу көндәлекне тутырыгыз. Бик зур рәхмәт, Зөлфия. Һәм дә әйтер идем, чынлап та шундый матур бүләк икән бу. Карагыз әле, һәр язучының матур фикерләре, Шәүкәт Галиевныкы да, Туфан абыйныкы да, гомумән бик күп кешеләрнең матур фикерләре үзебезнең татарлыгыбыз өчен мәгънәсендә ярылып яткан көндәлек бу. Һәм ул менә сезгә бик килешеп тора, чөнки ул милли көндәлек. Рәхмәт. Исәнлек, саулык, иминлек, тыныч күңел сезгә. Яңа еллар белән. Яңа еллар белән. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының чит илдәге татар оешмалары белән эшләү бүлеге исеменнән барлык милләттәшләребезне якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Яңа ел сезгә бары тик сәламәтлек һәм уңышлар, бәхет, иминлек, муллык алып килсен. Иң матур хыялларыгыз чынга ашсын. Өйләрегездә татулык һәм тынычлык, иминлек хөкем сөрсен. Бәйрәм кайфы ел буе сезне ташламасын. 2015 ел барлык милләттәшләребез өчен вакыйгаларга бик бай булды.
2016 елда безнең планнарыбыз тагын да зуррак. Һәм шул сәбәптән мин барыбызга да уңышлар телим. Киләсе яңа 2016 ел матур вакыйгаларга, кызыклы очрашуларга бай булсын яңа еллар белән. Жаңа жылымыз белән бәхетле булабыз. Яңа ел белән. Яңа елинез мүбәрәк булсын. Jangi jilingiz qutuğu bolsun. Бақыт қалаймын. Happy New Year! Яңа ел белән! Бүтін дүния татар конгрессы башқарма комитетінің Россия төбәкләрендәге татар иҗтимагый оешмалары белән эшләү бүлеге исеменнән барлык милләттәшләребезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәбез. Узып баручы ел 2015 ел төрле вакыйгаларга бик бай булды. Без Бүтін дүния татар конгрессы башқарма комитеты буларак берсеннән-берсе зур чаралар үткәрдек. Алар арасында Бүтін Россия татар авылы эшмәкәрләре җыены, Бүтін дүния татар хатын-кызлары форумы, Бүтін Россия татар дин әһелләре форумы, шулай ук Бүтін Россия туган якны өйрәнүчеләр конференциясы җыены һәм инде ел ахырында үткәрелгән Бүтін дүния татар эшмәкәрләре җыены иде. Һәм шулай ук шул вакытта төбәкләрдә дә төрле регионнарда әлдән-әле зур мероприятиялар, зур чаралар узып торды. Ә инде якынлашып килүче 2016 елда безне тагын да зуррак чаралар көтә. Алар арасында мин санап узган чаралар да бар һәм Бүтін дүния татар яшьләре форумы. Безгә инде төбәктәге милләттәшләребез белән һәр даим элемтәдә торучы бүлек буларак киләсе елда тагын да зуррак эшләр көтүен әйтеп уздым. Бергә эшләргә насип булсын. Барыгызга да исәнлек, саулык, озын гомерләр Ходай Тәгалә насип етсен. Өйләрегезгә кайгы җиле кирмәсен. Һәр вакыт бердәм булыйк, бергә булыйк. Яңа ел белән. В нашей республике два государственных языка, татарский и русский. Мы представляем русскоязычную команду нашего конгресса, и поэтому я буду говорить на русском языке. Я всех поздравляю, всех люблю, всех принимаю. И от всей нашей группы, дружной, милой, русскоязычной группы, мы поздравляем всех с Новым годом. Наш отдел, это бухгалтерия и отдел кадров, поздравляет всех с Новым годом. Яңа ел белән котлыйбыз. 2015 ел ул яхшы яклары белән дә безнең истә калды һәм бик яхшы булмаган яклары белән дә истә калды. Әлбәттә, дөньяда бик зур фәнни ачышлар ясалды. Без аны күзәтеп бардык. Ләкин шул ук вакытта дөньяда әле дә ниндидер конфликтлар, ызгышлар бара. Менә алар бетсен иде. Сәясәтчеләр дөньяда үз энергияларын белемне арттыруга, экологияны, табигатьне саклауга юнәлтсеннәр иде. Инде шәхси тормышка, яисә безнең оешманың тормышына күз салсак, без дә дөньядан артта калышмаска тырыштык. Бүтін дүния татар яшьләре форумы күп кенә кызыклы чаралар уздырды, проектлар. Алар заманча булды. Безнең үзебезнең девиз бар: татар әйберсен актуальләштерү, актуаль әйберсен татарлаштыру. Һәм без шул девизга туры килергә тырыштык. Инде яңа елда безнең Алла берсә август башында 7нче татар яшьләре форумы көтелә. Һәм киләсе ел безнең шушы форумга әзерлек елы булып санала. Шуңа күрә безнең узган елның менә шушы кимчелекләрен дә, яхшы якларын да күреп, икенче елга без бергә менә шушы кимчелек якларын үзгәртеп, япшыга борып үткәрсәк иде. Мин татулык телисем килә һәм барча халыкка да шәхси үсешләр. Яңа 2016 ел белән котлыйм. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхет, шатлык белән тулы көннәр һәм барлык хыялларыгызда чынга арсын. Яңа ел белән! Чәчләргә бераз шал, маңгайларга җыерчыклар истәп, тарихка кирип калган тагын бер ел артта калды. Алда яңа 2016 ел, маймыл елы. Бу елда мин барлык милләттәшләргә ныклы сәламәтлек, озын гомер, бәхет,
муллык, байлык телим. Бергә бердәм булып яшәргә ятсын иде. Маймыл елы дигәч тә маймылланудан бигрәк нәтиҗәле эшләребез күбрәк булсын иде. Сөенечләребез күбрәк булсын иде. Тормышка ашырган хыялларыбыз күбрәк булсын иде. Яңа еллар белән сезне, кадерле милләттәшләр. Кадерле туганнар, кадерле милләттәшләр, сезне яңа ел белән тәбрик итәсем килә. Һәрбер теләкләрегез тормышка ашсын. Һәр уңышның нигезендә үҗәтлек, тырышлык, максатчан булу ята. Мин Конгресста эшләп шәше агырган ветеран буларак безнең коллективка карыйм да сөенеп куям. Бездә соңгы елларда шактый талантлы, фикерле яшьләр килде. Мин уйлыйм, алар безнең тәҗрибәгә таянып, безнең белән бергә тагын да матуррак, зуррак уңышларга ирешерләр дип, иншалла. Киләсе елларда безне байтак сынаулар да көтә дип уйлыйм. Шуңа күрә яңа елларда шушы каникул вакытларында көч туплап, ихтыярны берләштереп, яңа уңышларга ирешергә насыйп булсын. Дуслар, яңа елны без сезгә телибез. Сәламәтлек, саулык, Мәхәббәт, тазалык, байлык, бердәмлек. Хөрмәтле газиз милләттәшләребез, сезнең барыгызны да яңа ел белән тәбриклибез. Яңа елда яңадан яңа уңышлар, бәхет, гаилә бәхете телим. Һәрберебезгә киләсе елда исәнлек, саулык телим. Мул тормышлар телибез. Гаилә бәхете. Якынлашып килүче яңа 2016 ел белән. Кадерле милләттәшләр, сезне барыгызны да якынлашып килүче яңа 2016 ел белән тәбрик итәм. Татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә. Узып баручы 2015 елны лаеклы озатабыз. Әгәр дә сез Бөтенья Татар Конгрессы башкарма комитетының 2016 елга эш планын исәпкә алсагыз, караган булсагыз, чынлыкта да Бөтенья Татар Конгрессы башкарма комитеты тарафынан никадәр зур форумнар һәм чаралар узганын күреп торасыз. Һәм менә шушы чараларны уздырган вакытта барыбызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык һәм гомумән татар дөньясына булган ишенлеге безгә бәйле дә, гаиләләребездә булган тормышыбызда да исәнлек, саулык, иминлекләр, гаилә бәхетле, шатлык, куанычлар булсын. Яңа ел белән!